сәлам сиңа тапшыруы эфирда. Экраннар алдына Павловка эшчеләр поселогында яшәп килүче мөхтәрәм милләттәшебез Кәримов Мансур Шикуровны чакырып алам. Бүген 15 июль көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Сурия. Уллары Марат һәм Радик, киленнәре Татьяна һәм Эльвира. Оныклары Егор, Рөстәм, Ләйсән һәм Эвелина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1964 елның 15 июлендә Павловка районы Евлейка авылында күп балалы гади крестьян гаиләсендә якты дөньяга аваз сала. Тату гаиләдә аның 3 апасы һәм кече абысы тәрбияләнә. Кечкенәдән үк кызыксынучан, бик актив бала конструкцияләр ясау белән мавыга. Барлык балалар кебек үк тынгысыз булып матур балачак кичерә. 1971 елда мәктәпкә бара. Анда төрле чараларда актив катнаша. Югары сыйныфларда, җәйге каникулларда берничә сезон штурвалчы булып эшли һәм моның өчен исемле кул сәгатьләре белән дә бүләкләнә. Училищены тәмамлагач, Павловский совхозына эшкә урнаша. 3 ай ГАЗ-52 шоферы булып эшли. Шуннан соң 1982 елның 29 сентябрендә армиягә чакырыла. Чакыру комиссиясеннән соң 280 командасына эләгә һәм Семипалатинск өлкәсенең Аягүз шәһәрендә укуда була. Укудан соң шул ук елның 29 декабрендә Әфганстан Республикасына Шындан шәһәренә җибәрелә һәм артиллерия полкына эләгә. Билгеле, Әфганны узганнар чыныгып калганнар дип бушка әйтмиләр. Батыр тормыш иптәшем кайтуынча без күрешеп, кавышып матур гаиләбезне кырдык. Мин исә күрше Яңа Мастак авылы кызы. Тату гаиләбездә без бер артлы 2 батыр улларыбызны да дөньяга китереп, хәлебездән килгән кадәр тәрбия биреп, укытып, олы тормыш юлына да бастырдык. Бүген инде кызларыбыздай кадерле 2 киленебез һәм 4 оныгыбыз белән бергә тату килеш аралашып матур гомер сөрәбез. Сөекле тормыш иптәшем бүген дә тик тормый. Самара шәһәренең Сыгаз оешмасында шофер буларак эшләп килә. Кадерле, яраткан җан юлдашым, бүген матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Исәнлектә, саулыкта, парлы канат кагып матур яшәсә идек. Рәхмәт әткәй бар булганың өчен. Безгә бар яклап та үрнәк булып торганың өчен. Без сине барыбыз да бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әни белән дистә еллар бергә атлап баралар. Тормышларына ямь истәп туганнар ул балалар. Әти безнең гаиләбездә үз ролен яхшы белде. Кирәксә кырыс табылды, кирәк чагында килде. Юбилеең белән әти, сәламәт булып яшә. Әниебез белән һәр чак булыгыз сез янәшә. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт сезне әйләнеп үтсен. Киләчәктә тыныч, матур, бәхетле картлык көтсен. Акыллы киңәшең тыңлап, тормыш юлын үтәбез. Синең яннан яшәү өчен без көч алып китәбез. Әтиебез, барсы өчен бездән сиңа зур рәхмәт. Синең канатың астында яшәүләре бик рәхәт. Хөрмәтле Мансур Шикурович, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы күркәм җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көн, Яқты жылы бәйрәм бүген синең туган көн. Бары изгеләре генә яусын әйдә теләкнең. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Рәхәтләнеп тагын килеп торсын яшисе. Бәхетләр булсын гомерле, гомерең бәхетле. Сине тугансың шушы җиргә, кояшка юлдаш булып. Сөенешләр белән генә күңелең торсын тулып. Рәхәт
rəxətlənib tağın kilib tarsan yaşise bəxtlər bulsan ömürlü ömrün bəxtli rəxətlənib tağın kilib tarsan yaşise bəxtlər bulsan ömürlü ömrün bəxtli Tuğan gün Qoyaş küle ayılmaya Senin tırmış kugengede Haman şulay yakıtı yollar Nasip bulsun üzüne Rəxətlənib tağın kilib tarsan yaşise Bəxtlər bulsan ömürlü ömrün bəxtli Rəxətlənib tağın kilib tarsan yaşise Bəxtlər bulsan ömürlü ömrün bəxtli Bəxtlər bulsan ömürlü ömrün bəxtli Tuğan günün bilen seni